Xayrlı kişiler dostlar, efirde siznin min Diana Tajeddinova sələmliyim. Yaşlıq tavışı hit paradın başlayız. Sizning tavışlar yardımında hit paradımızın aldınğıların aşıqlıq. Bugün rezidentlar bilen hava turışı ham onun yığıntısı turunda söyləşirbiz. Yağmur yağganda başqaruşular nişləyir ekan? Sorularga cavab tapılır. Ketdik. Yaşlıq tavışı hit parada гадәттәгечә bir резиденты bilen sağ bulaşa. Әлеге җырны тапшырубыз кысаларында соңгы тапкыр тыңлыйбыз. Очрашканбыз икән димәк бушка түгел. Мондай очрашулар булмый бит әлегел. Синең белән рәхәт диеп әйтүләре. Буш булмаган димәк минең көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем. Минем сабыр гөлем, бәхетле şatlıklarının her birimizi gelelim. Bir rezident gitse ikinci rezident kile. Tağın bir yaş talantımızı sələmli biz hem sizni ona veremiz. Jir sizge ışı iken tavuşlar yollağız. Aygül Mendiyarova için yağmurlu gün matur gün. O yağmur yağğanın qararga yarata ekan. Jayingi yağmurni ayrıca yaratam. Çünkü bakşaga çıkıp su sibasi bulmay deb keldi o. Davati jiri bilan ekranlarda Aygül Mendiyarova. Davati Seni var devetiyim
Синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да күтәрәсең күңелне. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Агызабыз язгы суда, ак караплар җилкәнедә утырып гизәм урамны. Дәвәтием җилкәндә, дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк. Нәни генә бит әле мин үсеп буйга җитәрмен. Дәвәтием үсеп җиткәч сиңа ярдәм итәрмен. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти, дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк, охшаганбыз бигрәк. Ләйсән Әбиеваның кәефен бозар өчен бик тырышырга кирәк икән. Башкаручы юк барга борчылмаска, проблемалар тудырмаска тырыша. Ә яңгырлы көннәрдә Ләйсән җырлый-җырлый вак-төяк эшләр ярата. Аның башкаруында Умырзая җырын ышатсагыз, 13:20 номерына тавышлар юллагыз.
çeşekler bile durayıp yok min ölmesine umar zayak kebek mamaya yok min ölmesine umar zayak kebek umar zayak kebek mamaya yok min ölmesine umar zayak kebek umar zayak kebek mamaya umar zayak umar zayak umar zayak Яш башкаручыбыз Илинага һава торышы бик тәэсир итә икән. Җәйге җылы яңгыр яуса, йөреп кайтам. Әгәр дә яңгыр яуса, сериаллар карарга яратам дип сөйләде ул. Dövge kabat sine min күргәнидә Сиңа гашык булып мине йөргән иде Без кавышмадык гафу итәргә Бергә булырга язмаган икән Яшьлек арда калды, сыгмады күңел Гашык азапларда булмады түгел Без кавышмадык, гафу итәргә Бергә булырга язмаган икән Sensiz yaşau hazır Ağır büyürekte Birge bulmasak da Seni gele gerekte Biz kavuşmadık Гафу итәргә Бергә булырга язмаган икән Без кавышмадык Гафу итәргә Бергә булырга язмаган икән
Дуслар, яраткан җырчыларыгыз һәм җырларыгыз язмышы сезнең кулдан. Хит парадыбызда урыннарны бары тик сез биргән тавышлар хәл итә. Тавыш бирү тәртибе экраннарда язылган. Кулларга телефон гына аласы калды. Көңілігізінің баршылысын әттияни бізге бирдігіз. Бар бұзғанда бәхіт тілеп, ұзын юлға жібердігіз. Әттияни бізіні күтіп, қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп, барсы үшін Қышып алыр едім өзлерін. Әттияни бізіні күтіп, қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп, барсы үшін қышып алыр едім өзлерін. Бұйық мағыз килген көзілерге, Жиллер тәрәзәгә қаққанда, Иген ұрлар алып қайтырбыз, Ал суланып таңынар атқанда. Әттияни бізіні күтіп, қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп, барсы үшін қышып алыр едім өзлерін. Әттияниләргә тілік ғөмір, қабыл бола бала тіләгі. Бізнің үшін әріні түтіпімәсін, қәдірлілер бізінің үйірәгі. Әттияни бізіні күтіп, қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп, барсы үшін қышып алыр едім өзлерін. Әттияни бізіні күтіп, қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп, барсы үшін қышып алыр едім өзлерін. Қышып алыр едім өзлерін, қышып алыр едім өзлерін. Қышып алыр едім өзлерін. Фәиз Миндубаев башкаруында мәхәббәт йозагы җырын ошатсагыз, 1320 номерына тавыш сүзе белән SMS-лар юллагыз. Бәлки нәкъ менә ул киләсе атнага абсолют лидер булыр. Әлегә үзен тыңлыйк. Қара көзлер әсер етті ерекне, Сөйірлерінің ғазабына көңілерім төзер ме? Ашқарым арасында қабат-қабат адашам, Сені көрсем түшлерімді Сөйірлерден саташам. Yeah.
күрсәм төшләремдә Карышларым арасында Кабат-кабат садашам Сине күрсәм төшләремдә Сөйләде саташам Мәхәббәтең язагын ачаламамын синсез Күзләреңә карасам бия кебек зур диңгез Мәхәббәтең язагын ачаламамын синсез Күзләреңә карасам бия кебек зур диңгез Киләсе резидентыбыз Азалия кечкенә вакытта яңгырлы көннәрне айрыуча ярата торган була. Чөнки яңгыр яуса, бакчага эшкә чыгасы булмый иде дип килде ул. Ә хәзер яңгырлы көнне Азалия өйдәгеләрне тәмлүшкәләр пешереп сыйларга ярата. Айрыуча кыстыбыйны яратып пешерәм диде башкаручы. Гомерләрне ашыктырма икән, ул үзе дә тора үтәргә. Тугры юлдаш сайлый белү кирәк, тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәр өчен сайла ярның менә дигәнен. Яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Тормыш юлын бергә үтәр өчен сайла ярның менә дигәнен. Яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Гомерләрне ашыктырма икән, кадерен бел һәрбер мизгелнең. Ике йөрәк бергә тибү кирәк, утлары сүнмәскә күңеленең. Утлары сүнмәскә күңеленең. Утлары сүнмәскә күңеленең. Тормыш кадере ныграк сизелә. Синең өчен минең кадерледер, минем өчен бары син генә. Утлары сүнмәсә күңеленең, тормыш кадере ныграк сизелә. Синең өчен минең кадерледер, минем өчен бары син генә. Гомерләрне ашыктырма икән, үкенмәслек булсын сыңарып. Язган ярым, назлы ярым булсын, бәхет барсын безгә юл ярып. Бәхет барсын безгә юл ярып. Бәхет барыр безгә юллар ярып. Икәү бер җан бер тән булганда, килгән без бит кунак булып кына. Тик бер яшәү өчен дөньяда. Бәхет барыр безгә юллар ярып. Икәү бер җан бер тән булганда, килгән без бит кунак булып кына. Тик бер яшәү өчен дөньяда. Килгән без бит кунак булып кына. Тик бер яшәү өчен дөньяда.
Яңгыр яуганда нишләргә белмисез икән, тат мустывыны кабызыгыз. Дәртле җырлар, кызыклы тапшырулар карап күңелле вакыт уздырыгыз. Әлегә киләсе резидентыбызны тыңлыйк һәм билгеле тавышлар юларга онытмыйк. Ниһаять, җиңүчеләребезнең исемнәрен әйтер вакыт та җитте. 3нче урын иясен каршы алыгыз. Üzülüp suyam, anlasın miken irkem. Eğer bulsam yanında, yüreğim bir talpına. Bürük gitmesin yer alka, sensiz nişlerge mina. Aşık buldum ben sana, canım benim tek sana. Senin çığlık kullarını duyuyorum temde hamında. Aşık buldum ben sana, canım hatta tek sana. Senin nazlı karışların hamında göz aldığında. Biz birge bulğanda hile bittik yılmaya. Bir gün bulğan hayalını unutam men yanında. Sezem eken gönlün, bilem eken yüreğin. Gönlümde güller üze suyum seni bağrım. Aşık buldum ben sana, canım benim tek sana. Senin çığlık kullarını duyuyorum temde hamında. Aşık buldum ben sana, canım hatta tek sana. Senin nazlı karışların hamında göz aldığında. Hamında göz aldığında. Hamında göz aldığında. Гөлнара Габделхаева башкалар кебек кояшлы көнне яратса да, аның фикеренчә начар һава торышы булмый. Мин яңгыр яуганда да матурлык күрәм ди ул. Гөлнара салкын көннәрдә юрганга төрелеп яхшы китаплар укырга ярата икән. Менә шулай. Бу атнада хит-парадыбызның көмеш медалена ия җырчыны карыйк. Телевизорның тавышын ныграк аш. Tırmışның матурлығын Ерек аша кешересің Hər минутын язмышның Мәхәббәтлі ғүмірләрдә Сөйіклің белән бірге Дус туған якынларыңны Яратып һәм хөрмәт итеп Ясын яшәргә Мәхәббәтле гомерләрдә Сөйклең
яшигәле бәхетле мизгелләрдә яшәү дәрте уйнап торсын моң тулы күңелләрдә мәхәббәтле гомерләрдә сөеклең белән бергә дус туган якыннарыңны яратып һәм хөрмәт итеп ясын яшәргә мәхәббәтле гомерләрдә сөеклең белән бергә дус туган якыннарыңны яратып һәм хөрмәт итеп ясын яшәргә ясын яшәргә Әрәл төркеме кызлары таш яуса да елмаерга мөмкин. Һава торышы аларга берничә тә йогынты ясамый. Әгәр дә урамда яңгыр яуса, кызлар фильмнар карап вакыт уздырырга ярата. Ә хәзер алар җырлый. Карыйбыз. Менә ул иң дулкынландыргыч мизгелләр. Беренче урын хуҗасы сезнең өчен. Шуның белән яшьлек тавышы хит парады тәмам. Тиздән күрешербез. Мин Диана Тажетдинова барыгызга да күңелле яллар теләп сезнең белән саубулашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.